Йыраҡ зашишмайялынан. Муза, иркан. Чаваш чельги бурчухне, тынже путмейн. Куда мумелись, истяну И туған тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшыуын қарайсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу данлыклы татар җырчысы, Тасырның халық артисты Рәшит Вахаповның тормышы, иҗат юлы һәм җырчының тууына 115 ел тулу уңайыннан Казанда узган чаралар хакында. Рәшит Вахапов 1908 елның 7 майында Түбән Новгород губернасы Сиргач өязе Актуг авылында Вахап Мулла Хайретдинов гаиләсендә дөньяга килә. Әтисе дөньяви белемле, акыллы кеше була. Башлангыч белемне Рәшит әтисенең мәктәбендә ала. 1920-1926 елларда исә читтән торып Түбән Новгород татар педагогика техникумында укый. 1926-1928 елларда төрле мәктәпләрдә укытучы булып эшли. Тормыш бер көйгә салынып, үз җаена агып ятканда 1928 елны Рәшитнең әтисе Вахап хәзрәт төрле ялалар ягылып репрессияләнә һәм 3 елга сөргенгә сөрелә. 1937 елда кабат кулга алына һәм халык дошманы дип юк ителә. Рәшит Вахаповның абыйлары шулай ук репрессиягә дучар була. Ул үзе дә әзәрлекләнә һәм шул сәбәпле гаиләсен алып Мәскәүгә барып урнаша. Әмма кара сакал кайда да артыннан калмый. Халык дошманы улы дигән мөхер аңа гомере буе. Инде олы артист булгач та ияреп йөри. Рәшит Вахапов 1936 елда Мәскәү консерваториясы каршындагы татар опера студиясенә укырга кабул ителә. Ләкин 1937 елгы вакыйгалардан соң студиядан китә һәм аны ирекле тыңлаучы буларак тәмамлый. Укытучылары аның киң сулышлы, матур тембрлы, табигый яңгырый торган көчле тавышын, сәхнә өчен генә яратылган тышкы кыяфәтен югары бәялиләр. Ул үзе дә укытучыларына гомере буе рәхмәтле була. 1938-1940 елларда Рәшит Вахапов Мәскәүнең татар мәдәнияте йортында артист булып эшли. 1941 елның көзендә Мәскәүдә узасы Тасыр әдәбияты һәм сәнгате декадасына әзерләнгәндә аны Казанга чакырып алалар. Шулай итеп, 1941 елның 27 майыннан ул Татар дәүләт филармониясы солисты булып хезмәт итә башлый. Бөек ватан сугышы башланган көннәрдә Рәшит Вахаповның музыкант Гани Вәлиев, җырчы Җавахирә Сәләхова һәм биюче кыз Хәдичә Нуриевадан торган төркеме Татарстан буйлап гастрольләрдә йөри. Бу чорда Вахапов татар эстрадасы җырчылары арасында бик актив концерт эшчәнлеге алып бара. Рәшит Вахапов бала чагыннан ук татар халык моңнарына гашыйк булган үзенчәлекле җырчы. Ул көчле матур тавышы, халык җырларын кабатланмас башкару белән тамашачы күңелен әсир итте. Халык аны үзебезнең сандугач дип атый. Татар телендә моң сүзе тирән мәгънәгә ия. Матди булмаган мәдәни мираска зур өлеш керткән Рәшит Вахаповны татар моңының асыл ташы дияргә мөмкин. Дип сөйләде Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Татар дәүләт филармониясы бакчасында Рәшит Вахаповның 115 еллыгы уңайыннан уздырылган митинг концертта. Әлеге чарада безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Киләсе сюжетыбыз шул хакта. Бөек җырчыбыз, татар эстрадасына нигез салучы Рәшит Вахаповның мирасын кадерләп саклаучы, юлын дәвам итүчеләр бүгендә бар. Вахапов фонды һәм аның яр җырчылары әнә шундыйлардан. Бу ел ул гадәти ел түгел, бу ел ул Рәшит Вахаповның юбилей елы. 7 майда Рәшит Вахаповның тууына 115 ел тулды. Аның якташлары, нижгар татарлары бу елны Түбән Новгород өлкәсендә Рәшит Вахапов елы дип игълан иттеләр. Әмма ләкин мин хәзер уйлыйм да, бу Түбән Новгород өлкәсендә генә түгел, гомумән Татарстанда да, бөтен татар дөньясында да Рәшит Вахапов елы дип әйтергә мөмкин. Безнең инде чаралар 7 майда башланды. Менә бүген без Рәшит Вахаповны зурлап хөрмәтләп искә алабыз. Алар соңыннан да дәвам итәчәк. Алар Мәскәүдә дә, Уфада да, хәтта ки Ташкент, Бакуда да көз көне булачак. Рифат әфәнде замана тамашачысына халкыбыз моңнарын кайтарган шәхес.
Бүген Вахапов фонды җырчылары иҗат җимешләрен үлеп терелгән җырлар дип атый. Безнең районнарыбызда Вахаповның истәлегенә багышланган чаралар шаулап гөрләп үтә. Әйтик, узган атнада гына бер район, Яшелүзән районында гына Рәшит Вахапов истәлегенә багышланган 22 чара үтте. Бу чын мәгънәсендә Рәшит Вахапов исеме яши дигән сүз, аның җырлары яши дигән сүз һәм иң мөһиме бүген без киң җәмәгатьчелеккә Вахапов фестиваль яшь башкаручылар конкурсының быелгы лауреатларын игълан итәчәкбез. Алар арасында бик көчле, бик талантлы яшь җегетләр һәм кызлар бар. Бу инде димәк Рәшит Вахапов исеме, аның мирасы, аның эше дәвам итә дигән сүз. Инде җумбаклап бу җырчының зурлыгы, бөеклеге, иң мөһиме үлемсезлеге турында сөйли. Беренчедән минем әйтеп үтәсем килә, аның җырлары ул Галия Бану, Урман, Әлфия, Туган атканда. Менә мин Башкортстанда клетта, музыкаль клетта укыганда, мин үзем ул җырларны җырладым. Һәм бүгенге көндә дә безнең студентларыбыз, безнең укытучыларыбыз, алар беренчедән фестивальдә катнашалар, Вахапов исемендәге фестивальдә катнашалар һәм лауреат булалар. Һәм буыннан буынна без укытабыз, җырлатабыз, укытучылар да җырлыйлар һәм бәләкәй балаларны да өйрәтәбез бәләкәй чактан ук. Рәшит Вахаповны элек-электән татар җырының визит карточкасы дип санаганнар. Ул үзеннән соң килгән җырчы буынга да югары планка куя. Үрнәк була, тамашачыда музыкаль зәвык тәрбияли. Мен 1940-1950 еллар Рәшит Вахапов иҗатының шаулап чәчәк аткан чоры. Ул Мәскәү, Ленинград, Себер, Донбасс, Урал һәм Идел буе тамашачылары алдында чыгышлар ясый. СССРның татарлар күпләп яшәгән барлык республикаларына гастрольләргә чыга. Халык җырларын һәм татар композиторлары әсәрләрен иң оста башкаручыларның берсе булып таныла. Милли музыкаль мирасның алтын фондына кергән әсәрләрне тыңлаучыга бөтен тирәнлеге белән җиткерү осталыгына ирешә. Аның башкаруында халкыбызның Уел, Кара Урман, Галия Бану, Зөләйха, Нурия, Рәйхан, Гөлҗамал җырлары һәм композиторлар Салих Сәйдәшев, Мансур Музафаров, Җәүдәт Фәйзиләр язган җырлар популярлык казана. Дирижер профессор Фуат Мансуров Рәшит Вахаповны легендага тиңли һәм ул булай ди: Вахаповны хаклы рәвештә профессиональ татар җыр сәнгатенә нигез салучыларның берсе дип атарга мөмкин. Рәшит чын мәгънәсендә халык җырчысы, халыкчан җырлау устасы иде, дип бәяли аны җырчы Фәридә Кудашева. Халык көйләрен башкаруда Рәшит Вахапов үз стилен, үз мәктәбен булдыра. Татар әдәбиятының аксакалы Гомәр Бәширов үзенең бер мәкаләсендә булай дип яза: Әгәр Рәшит иҗатына игътибар беләнрәк колак салсаң, бездә эстрада җырларының башлангычы аңа барып тоташа дигән фикергә киләсең. Рәшит Вахапов яшь талантларны үстерүгә дә күп көч куйган җырчы. Үзеннән соң килүче буынга җыр сәнгатендә юл ачкан күренекле шәхес. Хезмәт казанышлары өчен 1950 елда ул Татарстанның атказанган артисты, 1957 елда Татарстанның халык артисты дигән мактаулы исемгә лаек була. Чыннан да, Рәшит Вахапов бик кыска вакыт эчендә татар халкының яраткан җырчысына әверелә. Рәшит Вахапов татар дөньясын тетрәндергән бөек легендар җырчы, дип әйтә Илһам Шакиров. Вахапов татар эстрадасы башкаручылары арасында зур дәрәҗәгә ирешә һәм халык мәхәббәтен яулый. Әлбәттә, аңа кадәр дә эстрадада җырчылар була. Шулардан Фәттах Латыйповны һәм Камил Мытыгыйны әйтергә мөмкин. Латыйпов озын көйләр башкарса, Мытыгый үзен җиңел жанрда таба. Рәшит Вахапов исә үз иҗатында бу ике юнәлешне берләштерә алган.
Рәшит Вахаповны рухи яктан Казанда туды дип саныйбыз. Аны бөек җырчы итеп Казан, Татарстан, татар халкы күтәрде. Былтыр вафатыннан соң 60 ел узгач, Татар дәүләт филармониясе паркында Рәшит Вахаповка һәйкәл ачылды. Рәшит Вахаповны бик яраталар иде. Аның җырларын тыңлап, аның җырларына жан тәнен биреп, сүзләрен мәгънәсен аңлап, күп милләтле, күп телле халкыбыз менә шулай берләшеп матурна яшәде һәм яшиләр. Истә тотабыз, Аллага шөкер, менә шулай итеп җыелабыз. Былтыр бик матур итеп һәйкәл ачып җибәрдек. Хәзер ел саен шушында күп кенә халык менә көтмәгән шул хәтле халык җыелды. Килгәннәр киләсе елга оештыручыларга урындыкларны күбрәк кирәк монда җыештырып китерергә. Вахапов тарафыннан татар эстрадасында беренче тапкыр дуэт ир-ат һәм хатын-кыз тандемы кертелә. Ә үзенең дуэтташы аның хатыны Җәвахирә Салахова була. Biz менә шушы бүген Алмаз Хөсәенов кебек яшь җырчыларны күреп, әлбәттә сөенәбез, чөнки әлбәттә беренчеләрдән булган Вахапов, башкалар, аларның буына, алар бүген дә безгә, безнең яшьләргә маяк булып тора. Һәм инде менә шушы маякларның чыннан да ут икәнен аңлаучыларыбыз бар безнең. Һәм безне шушы әлбәттә шулай күп җыелгансыз икән, димәк сез дә бүген яңа җырлар ишетергә, Вахапов җырларын ишетергә. Менә апалар, абыйларыбыз күп, әлбәттә сез аларны тыңлап үскән буын. Һәм менә шушы җырларның бүген саклануы иң мөһиме. Бу күркәм чара Рәшит Вахаповны зурлау гына түгел, татар җырын, сәнгатен, мәдәниятен, җырчыларын олылау. Бу җыр моң бәйрәме. Рәшит Вахапов билгеле, ул бик танылган җырчы иде. Ул татар эстрадасын зур дәрәҗәгә күтәргән кеше. Аның җырлаган җырлары бүгендә халыкта истә. Халык җырлары булсынмы, безнең татар композиторларның җыры булсынмы, алар бүген бөтен танылган җырчыларның репертуарында абруйлы җырчы буларак аның истәлегенә һәйкәл дә бар, конкурс та бар. Зур эш менә безнең республика эшли бу мәсьәлә буенча, һәм Рифат Фаттахов бөтен бу элеккеге эшләрен ташлап, менә бу үз тормышын Рәшит Вахаповка багышлады. Ике 2022 елда Татар дәүләт филармониясе бакчасында җырчы истәлегенә һәйкәл ачылды. Әлеге тантана вакытында Татарстанның халык шагыйре Разил Вәлиев ул беренчеләрдән булып татар җыр сәнгатен югары дәрәҗәгә күтәргән сәнгатькәрләребезнең берсе. Аны зурлау, халык хәтерендә саклау бик мөһим. Татар халкын ислам дине, мәгърифәт, мәдәният һәм һичшиксез татар җыры моңы саклап килгән. Рәшит Вахаповны искә алсак, җырыбыз да яшәр дигән иде. Рәшит Вахаповның исеме, таланты онытылмый. 2004 елдан башлап җырчы истәлегенә халыкара татар җыры фестивале уздырыла. 2007 елда Рәшит Вахапов исемендәге фонд булдырылды. 2008 елда туган авылында җырчыга һәйкәл куелды. 2016 елда Кызыл Октябрь районының милли үзәге булган Ураз авылда ике бөек җырчы Рәшит Вахапов һәм Хайдар Бегичев истәлегенә мемориаль комплекс ачылды. Казанның бер урамы Рәшит Вахапов исемен йөртә. Рәшит Вахапов исемендәге татар җыры фестивален айрып әйтми мөмкин түгел. Беренче тапкыр 2004 елда Казанда уздырылган әлеге уникаль фестиваль татар җыр сәнгате дөньясына бик күп талантларның исемнәрен ачты. Фестиваль 2005 елда бөтен Россия, 2007 елда халыкара статус ала.
Фестивальдә татар халык һәм эстрада җырларын башкаручы атаклы артистлар, башка милләтләрнең күренекле җырчылары, йөзләрчә һәвәскәр башкаручылар катнаша. 2004 елдан фестивальнең җитәкчесе Рифат Фәттахов. Рәшит Вахапов истәлегенә багышланган концертны тамаша кылырга аның шырдашлары, иҗатташлары да җыелган иде. Алар бөек җырчы турында хатирәләрен яңартты. 18 яшымнан Думчетта китап кибетендә эшләдем. Мин аның белән шунда аны күрдем. Аннан соң без 60-нчы елда татар язучылары, татар җырчылары белән Чувашстанга, татар районнарына декада белән бардык. Мин бардым анда сатучы татар китапларын алып бардым. Алар артистлар бер төркем күп, зур төркем язучылар бардык шунда. Шул авылда, урамнарда менә без китап сатып тордык. Ул минем янымда басып торды, китаплар сатышты. Рәфилә ханым Рәшит аганы бик әдәпле, ярдәмчел, кешелекле шәхес иде дип искә ала. Аның җырларын тыңлаганда әле бүген дә күңелем тула ди. Аның җыры ишетелсә, ул океан кебек инде, анда йөзеп китәсең, йөрәкләргә үтеп керә торган иде инде ул. Аның әле дә һәр вакытта да без менә шулар җырларында алар турында, аның чырындагы кешеләр турында әле аз сөйлиләр. Сөйләмисез алар турында. Рәшит абый ул айрым кеше буларак бик зур эз калдырды безнең татар халкы күңелендә дип әйтәсем килә инде. Әле дә аның җырлары ишетелсә инде ынтылып китәбез, яшь вакыт искә төшә. Җыр белән шигърият аерылгысыз диләр. Бүгенге бәйрәмдә дә шулай булды. Һәм хәзердә барлар җырчыларның гариш катларына ашканы, алар исемлеген безнең җырда Рәшит Вахаповлар башлады. Илһам, Хайдар, Идрис Газиевлар күтәрделәр җырны югары. Шак талпынса, татар дөньясыннан киңрәгенә бәреп чыгарлык. Бәлки Рәшит үзе үк һәйкәлдер. Моны аңлатырлык юл кыска. Шунысы хак. Татар җыры өчен ул иң затлы, биек пьедестал. Рәшит Вахапов исеме аның җырларында бүген дә дәвам итсен иде. Замана җырчылары аның иҗатын өлге итеп, татар моңыданын еракларга илтсен иде. Шын мәгънәсендә талантлы шәхесләрнең еллар узу белән исемнәре онытылмый. Киресенчә, халык хәтерендә тирәнрәк уйла бара. Шәхеснең бөеклеген чырлар сыны дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Гасырлар кисешен узып чыга алган талантларыбыз киләчәктә дә онытылмас. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген данлыклы татар җырчысы, Тасырның халык артисты Рәшит Вахаповның тормышы, иҗат юлы һәм җырчының тууына 115 ел тулу уңайнан Казанда узган чаралар хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тынже путмейді. Кодаму мелис, истяму ки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.